إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في تنزيله الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف خلقه وأكرم عباده محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bizni Allah hidayetke көндірген, көңілләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Таалагә хамд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә көңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мубарак булсын җомга көннәребез. Аллаһ Субхана ва Таала илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тәүфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта йөрүчеләргә Аллаһ Таала күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Шушы күркәм, якты, җылы, нурлы, бәрәкәтле Аллаһның йортына килдек. Аллаһ Субхана ва Таала кылган гыйбадәтләребезне, укыган намазларыбызны, кылган дуаларыбызны кабуллардан кылса иде. Әлхәмдүлиллаһ, әлеге менә Юсуф хәзрәт мине тәкъдир итте. Моннан 30 ел элек шушы Казанга кайтырга туры килде. Һәм субханалла, менә шушындый мәчетләр, шушындый җәмәгать хакында әле уйларга да куркып тора идек. Аллаһ Тааланың рәхмәте менә шушы 300 ел арасында күпме бәндә исламга килеп, күпме бәндә шушы һидаят юлларын табып, Аллаһ Субхана ва Тааланың шушы хак юлына, дин юлына, намаз юлына бастылар. Хайя алас салах, хайя алал фалах. Фалах дигән сүз бу кытылуга ашыгыгыз, намазга ашыгыгыз дип мөәзин чакыра. Менә бүгенге көндә хәзер сәгать 12 сәгать 15 минут. Бөтен җирдә су баса, ут яна, анда дәһшәт, анда ниндидер фаҗига, ләкин бер генә урын бар, җомга көнне кытыла торган. Ул да булса Аллаһның йорты, мәчет, җәмәгать. Фасгау иля зикриллаһи, Аллаһның зикрене ашыгыгыз ди Аллаһ Субхана ва Таала әйтә җомга хакында. Азанны ишетсәгез, Аллаһның зикрене ашыгыгыз, тиз килегез. Һәм дә намаз бетте икән, фанташиру фил арды, таралыгыз җир йөзенә. Кайбер милләтләр, кайбер диннәр фәлән көнне бөтенләй эшләмиләр. Безгә ул вакытны бөтенләй эшләргә ярамый диләр, ләкин без мусламаннарда юк. Намаз бетте икән, сәлам бирдең икән, бер фарыздан икенче фарызга күчәсең. Гаиләңне карау, акча табу, әти-әниләрне карау, башка төрле хезмәтләр, алар бер гамәлдән икенче гамәлгә, бер фарыздан икенче фарызга күчкән шикелле, һәр берсе дә мусламан кеше өчен әҗр-савап була, әгәр дә вакытында намаз укылса. Шуның өчен бүгенге көндә нәрсә турында сөйлим дигән вакытта бер әйбер генә күңелебезгә килә, ул да булса Коръәннән иң әһәмиятле булган әйбер, ул да булса намаз. Аллаһ Субхана ва Тааланың Расулы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәр вакыт вахи килгән вакытта, откровение, аңар вахи килгән вакытта ниндидер авырлыкны сизә иде, ниндидер бер дәһшәтне, давлениене сизә иде. Ләкин менә шушы аятта килгән вакытта, Әл-Муъминун сурәсенең 10 аяты, шушы килгән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бу умарта тавышы, умартачылар беләләр, әгәр дә ачсак, менә ниләрен, йортларын, умарталарның бүҗитеп тора, менә шушы умарта, пчелиный рой, шушындый тавыш белән килгән вахи.
Abu Bakr razıyallahu anhu ayta, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge şu ayet kelgan vaqtda umarta tavuşları kildi, ham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıblaga basıp, kıblaga qarab qo'llarini ko'tarib duo qildi. Allahumma zidna ve la tanqusna ve akrimna ve la tuhinna ve kun lana ve la takun alayna. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nersa dedi? Mana şu ayetlerinin ehemmiyetin bilip Peygamberimiz şu duanı Allahümme zidne, i Rabbim arttırsan idi miğa. Arttırsan idi bizge ve la tanqusna, kimitmesen idi. Şu duanı öğrenirge gerek cemaat. Her birimiz okurga tiyiş. Ayı neslegine bulsa da mal mı, bereket mi, yırtın mı, başka türlü Allahümme zidne, i Rabbim arttır miğa. Увеличь ve la tanqusna, ne uminşay umine. Ve akrimna ve la tuhinna, ya Rabbim bizge hürmetini ko'rsat. Bizni hürmetli et. Ve la tuhinna, bizni kimsitme. Окажи нам почет и не унижай нас. Qarali. Ayya Allah Teala'dan so'rash kerak har vaqt. Senga nimadir bir aqsha keldi ekan, nimadir barakat keldi ekan, nimadir bir yangi xabar keldi ekan, onun bilangina qanoat bo'lma. Narsa degan Allohumma zidna, i Robbim arttır. Halalni arttır, barakatni arttır, balolarimni arttır, molimni arttır. Va la tanqusna, kimitma. Va atina va la tuhrimna. I Robbim bir bizga. I Robbim bir bizga va la tuhrimna, bizni mahrum etma. Mahrum etme bereketten, mahrum etme balalardan, bir miğa Rabbim deyip merhuma aniye etmişliği ayak tirap sırağız Allah Teala'dan. Ayağınızını tirap sırağız. Ve esirna ve la tu'thir aleyna vardi anna ve ardina. Ayye. I Rabbim bizge başkalara qaraganda bizni istin kılsan idi, bizni tübende kılmasan idi. Bizden razı bulsan idi, hem bizni rizalatsan idi deyip Allah Teala'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulların ko'tarib şu dua kıldı. Hem aytdı, kimde kim, mana şu 10 ayetni, mana hazır kelatirgan 10 ayetni o'tasa, o'zining ko'nglini tirkab amalda buldursa, ol bende cennetli bo'ladi dedi. Nindi ayetler ekan ol? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge müminlerinin sıfatını aytdı. Qad aflahal mu'minun. Qad degan söz bu fiilga keladi, tahqiq. Bu глагол прошедшего времени усиливает глагол прошедшего времени. O'tgan zaman fiilni albatta keldi, anda bir nindida shik yo'q. Nega o'tgan zaman bilan keldi? Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'onda shunday balag'at bilan keltira, ular kirdilar endi jannatga. Ayya, ular o'lganlar, ular mahsharda qubalg'a tiyishlar, lekin Alloh taolo aytadi, ular kirdilar endi jannatga. Kimlar? Allazina hum fi salatihim khashi'un. Namazların Allah Teala'dan shin qo'rquv bilan o'qishi bandalar. Khashi'un degan so'z bu nasa degan so'z? Ayya, tubanchilik bilan, qo'rquv bilan, ixlos bilan. Ayya, namozni turlicha o'qib bo'la. 5 minut bor ekan, hali tezgina o'qib oldim hali. O'qidi tugul, shuqib oldi. Namozni o'qib bo'la, namozni shuqibgina olib bo'la. Ayya, Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam bir sahobani necha topqir jibardi. Namozni o'qiganini ko'rib turdi-da, ham aytdi: "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Qayt, yani namazını yana baştan oku. Çünkü senin namazdan gitmedi. Tegisi qaytdı, tağı okudu. Yok, tağı yana baştan oku dedi. Sonundan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: namazını itminan bilen, tanışlık bilen, namazını ihlas bilen, namazını aşıkmışlığına okurga gerek. Secdelerde, rükûlarda, celselerde, attahiyyatta aşıkmışlığına okurga gerek. Eğer de şu namazda lezzet tapmasak, если не найдем наслаждение в намазе, то это намаз под вопросом. Намазда ләззәт таптык икән, билегез, менә бөтен вакыт, шушы бигрәк тә намазда булган вакытлар кыямәт көненә бара торган була. Аллаһ субхана ва тааля аның фәрештәләре шаһид булалар: "И Раббим, газаплама бу кешене, ул намаз укыды, минем җиремә басып намаз укыды" дип, җирдә аның өчен сырый торган була.
Шуның өчен намазны укыган вакытта ләззәт белән, ашыкмыйча, итминан белән укырга кирәк. Кайбер кешеләр бигрәк тә Рамазан айларында тарихта кем ничек тизрәк укып бетерә? Субханаллах. Бар шундый урыннар, бар шундый мәчетләр, бар шундый илләр, алар 20 рикъатны 27 минутта укып бетерәләр, ярты сәгатьтә укып бетерәләр. Бар шундый мәчетләр, анда Коръән чыгып, сәгать ярым укыйлар. Карыйсың, теге 27 минутта укыган җиргә кешеләр әз килә, сәгать ярым укыган кешеләрдә мәчет тулган. Чөнки шунда килгән кешеләр намаздан, сәҗдәдән һәм дә кырааттан ләззәтләнеп, су ничек итеп балыкта рәхәтләнеп, балык суда ничек итеп рәхәтләнеп җиргән шикелле, мусулман кеше мәчеттә шундый рәхәтлек табырга тиеш. Иң беренче Аллаһ Тәала мөэминнең сыйфатын намаз белән башлады. Әүвәлу ма юхасабу бихи ал-абду яумал қиямати ас-салах. فمن صلح صلح سائر عمله فمن فسد فسد سائر عمله. Қиямат көнендә иң беренче хисап кылына торган нәрсә иманнан соң. Бәгъдә тәүхид. Ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ калимасыннан соң иң беренче намаз укыдыңмы? Уразада түгел, кырбанда түгел, хаҗда түгел, әтиеңә изгелектә түгел, башка намаз укыдыңмы? Кайбер кеше минем әтием мулла, минем бабам муазин, минем анда прадедушкам муфти булган, анда мәчеттә галим булган, муазин булган, шейх булган, шулар белән мактаналар. Күпме генә синең нәселдәге килгән шушы варисларың, кешеләрең әгәр дә галим булып та, намаз укып та, мәчетләр салып та, ул сиңа үтми. Әгәр дә синең намазың булмаса. Этнический татарин, этнический узбек яки таджик кына булып калабыз. Хакыйкый мусулман булмыйбыз, әгәр дә намаз булмаса. Фәмән салаха салаха саиру амалихи. Кемдә кем намазны мөкәммәл, сабырлык белән, ихлас белән, ашыкмыйча, матур итеп укый икән, ул кешегә Аллаһ Тәала бөтен эшендә дә шундый бәрәкәт бирә. Кемдер намазга загыйфлык белән, ашыгып, пышыгып кына тизтенә укып битерим дә китим дип әйтте икән, бөтен эше дә аның шулай була. Бөтен эшендә Аллаһ Тәала шушы бу намаз безнең кизгебез. Икенче сыйфаты. Валлазина хум ганил лагви мугридун. Буш сүздән, кирәкмәгән сүздән, ялган сүздән, кешеләрне көлдерә торган анекдотлардан, башкалардан җирак булган бәндәләр, хакыйкый мөэминнәр җәннәтле булдылар. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә Коръән Кәримендә тагы да: "Ла хайра фи катирин мин наҗвахум илля ман амара би садақатин ау магъруфин ау ислахин бәйнән нас." Сезнең сөйләгән сүзләрегездә, сезнең бер-беребез белән аралашып утырып сөйләшкәндә, бер нинди файда булмый, бер нинди мәгънә булмый, әгәр дә сөйләгән сүзләрегез дөньяга яки ахирәткә файдалы булмаса, ике кешенең арасын төзәтү булмаса, кешене яхшы юлга чакырып, бызык юлдан тыелу булмаса, калган сезнең бөтен сөйләгән сүзләрегездә бер нинди файда юк. Бик күп көләбез, бик күп сөйләшәбез. Әгәр дә кич белән үлчи башласак, с кем я говорил, о чем я говорил, сколько анекдотов рассказал, сколько ненужных вещей просмотрел, безнең 75-80% вакытыбыз бушка киткән. Күпме файдалы сүзләр сөйләдек, шуларны үлчи башласак, бик әз генә. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ман яфъал залика битигаа мардатиллаһи фасауфа ну'тиһи аҗран ғазима." Бәндә әгәр дә телен тыйса, изгелеккә чакырса, кешеләрнең арасын төзәтә торган булса, ул вакытны Аллаһ Тәала әйтә: "Фасауфа ну'тиһи." Тиз көндә ул бәндәгә тормышына бәрәкәт бирермен һәм зур аҗирләр насыйп итермен диде. Бик күп сөйләшү күңелне каралта. Касратул калами тумитул калб, фа инна абгъадан нас мин Аллаһи тааля ал-калбул каси. Бик күп сөйләшү, бик күп көлү, бер нокта төшә, икенче нокта төшә, кара точка. Менә шушы точка күбәя дә таш булып кайта. Нигә без җыламыйбыз азанны ишеткәч? Нигә без җыламыйбыз Коръәнне ишеткәч? Нигә ниндидер бер күңелле бер вагаз сөйләгәч, матур вагаз сөйләгәч, тәэсирле вагаз сөйләгәч, башка вакытны җылый идем бит. Башка вакытны күңелем бик каты минем йомшак иде. Нигә мин шул хәтлек чёрствый каты булдым дип үзеңнән сорасаң, аха, кирәкмәгәнне сөйләдем.
кирәкмәгәнне ишеттем, кирәкмәгән кешеләр белән утырдым. Менә шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, һәр вакытны үзебезнең сөйләгән сүзләребезне үлчәргә кирәк. وَالَّذِينَ هُمْ لِزَكَاةِ فَاعِلُونَ. Зәкәтләрен бирүче бәндәләр. Зәкәт дигән сүз бу чистарту. Үзебезнең малыбызны пычрактан чистартабыз, мискиннәргә, ятимнәргә, мохтаҗларга бирәбез. Һәм дә шуның белән бергә үзебезнең малыбызны саклыйбыз һәм арттырабыз. Очистительные милостины дип атала. Әгәр дә син зәкәт бирергә акчаң юк икән, зәкәт бирергә нисап җитмәде икән, юк, мин зәкәт бирмим, садаха бирмим, минем әле акчам җитмәгән тиешлегә. Әнә казый әйтте, фәлән хәтлек акча булса гына, ул фәлән фәгатьлек акча бер кашанда булмый. Бу инфляция белән, бу мәшәкать белән, бу әйберләрнең кыйммәтлеге белән бәлки булмауы мөмкин. Зәкәт бирмәсәң бирмәсең, садахасын бир. Мохтаҗларны кара. Кемдер кулын сузып килгән икән, бир син аңар. Үземдә әз димә, әз булса да бир, Аллаһ Тәала күбәйтә. Субханаллаһ. Ла янқусу малу мин садақа. Бер кашан да садаха бирү белән мал кимеми. Никогда не уменьшится, если ты даешь кому-то милостиню. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ. Үзләренең ят җирләрен саклаучылар. Срамные части тела. Части тела, которые должны покрываться. Бигрәк тә хатын-кызларда бик күп ул. Хатын-кызның куллары, битләре ачык булса, калган җирләре ябык булырга тиеш. Менә шушы хакыйкый җәннәткә эләгүче, Аллаһ Тәаләдән куркучы хакыйкый мөэминнәр алар, үзләренең гаврәтләрен саклаучылар. Карагыз, башта килде күп сөйләшүләр. Минәл лағви мугридун. Һәм менә монда лифуруҗихим хафизун. Ике әйбер бар. Беренчесе тел, икенчесе ят җиребез. Менә шушы ике әйбер өчен күбрәк җәһәннәмгә бәндә керер икән. Телен тыймаган өчен һәм ят җирен зинадан сакламаган өчен. Шушы ике әйберебезне әгәр дә саклый торган булсак, аларны тәрбияли торган булсак, ул вакытны Аллаһ Тәала шушы ике әйбер өчен безне иншаллаһ җәннәткә кертер. Мин бу хадис искә төшерәм дә, минем кайбер вакытны киләсем килә. Bütün ağzalar, kol bulsun, kulak bulsun, göz bulsun, ayak bulsun, bütün ağzalar irtə bilən paverkığa. Bugün nişlibiz. Kol nişli, ayak kaya bara, göz нәрсә qarı, kulak нәрсә iştə, plan tizilər. Nişlərgə bugün? Şul vaqtını bütün sizə әйтәләр икәn телгә. Син тик торсаң, без сәламәт булырбыз. Ты молчи, ты не высовывайся язык. Если ты будешь молчать, то мы все будем здоровы дип әйтәләр икән части тела. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, бигрәк тә хәзер фитнә вакыты. Карагыз, күпме блогерлар чыкты. Тегендә сугыш бара, монда үтерәләр, монда фәлән. Беләбезме, белмибезме, язарга тырышабыз, беләбезме, белмибезме, до конца укымыйбыз әле менә бу хәбәрне, кемгәдер җибәрәбез. Бүгенге көндә шундый фитнә вакыты, әнә кайберләрне хәзер штрафовать иттеләр миллиардларга. Кайберләрне төрмәгә утырттылар ничә елга. Нәрсә файда иттең син менә шушы күп сөйләү белән? Шуның өчен менә мондый фитнә вакытында ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, эш әйберне саклагыз. Беренчесе телегезне саклагыз. Придержи язык. Икенчесе гаиләңне кара. Шундый фитнә вакыты. Балаларың үсеп җитә. Алар кемгә 16 яшь, кемгә 20 яшь, кая алар җырлыйлар, нәрсә эшлиләр, намазларын вакытында укыйлармы, дәресләрен хәзерлиләрме, кирәкмәгән кешеләр белән аралашмыйлармы, хатның кая, ирен кая, шул үзегезнең гаиләгезне җыегыз менә мондый фитнә вакытында. Һәм өченчесе, тәүбә кылыгыз. Покайтесь. Аллаһ каршында тәүбә кылыгыз. Субханаллаһ. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ, которые охраняют органы своего от всего недозволенного, запретного. Ләкин илену, кияүгә чыгу шариғатыбызда әлбәттә кирәк. Әгәр дә бер үзең генә икәнсең, икенчесе шайтан һәр вакыт синең яныңда. Шараракум азабакум, сезнең иң явызларыгыз, ялгызларыгыз, ялгызлык бер Аллаһ Тәгалә генә хас. Ләкин бәндә бергә булырга тиеш.
Әгәр дә бәләгатькә ирештегез икән, өйләнергә мөмкинчелек бар икән, өйләнергә кирәк, кияүгә бирергә кирәк, кешеләрне димләргә кирәк. Кайбер кеше әйтә, вот надо деньги накопить, вот надо дом построить, надо квартиру купить, надо, вот хатын кыз әйтә, я закончил высшее образование иде, закончила, уже не берут. Ертыңны салдың, уже сен картайдың. Аллаһ Тәаләдән сорагыз. Җылый-җылый сорагыз. И Раббым, ла тазарни фардан. И Раббым, мине ялгыз калдырма. И Раббым, бир миңа. Әле шулар әле кайбер вакытны икешәр хатын алган кешеләрне тәнкыйтьлиләр. Вот вторую жену взял, а я ни одну не могу взять. Аллаһдан сора, Аллаһ Тәаләдән сорасаң, Аллаһ Тәалә билә. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم الغادون. Менә шушы үзеңнең хәлал булган хатыннарың белән, кәнизәкләрең белән генә Аллаһ Субхана ва Тәалә безгә рөхсәт биргән, калганы харам, зина харам. Фахишалык ул. ولا تقربوا الزنا ди Аллаһ Субхана ва Тәалә әйтә. Зина кылмагыз дими, якын да килмәгез. Даже не приближайтесь. Не посылайте смски, не говори, ой, ты какая красивая, ой, извини, туда-сюда, давай встретимся. Yok, менә шуннан башлана. Кул зинасы да зина, кулак зинасы да зина, гафу итегез, теге зур зина да зина. Шуннан башлана. Шуның өчен Аллаһ Тәалә әйтә, ولا تقربوا, якын да килмәгез ди. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راغون. Ул мؤминнәр биргән әманәтләрендә үтәрләр. وعهدهم, һәм биргән әманәтләрен сакларлар, һәм вәгъдәләрендә торырлар. Которые берегут доверенные им и исполняют свои договоры. Менә бу безнең мусламаннарга да бик каты кирәк. Ой, брат, мусульман брат, диләр дә аннарсын бер-берсен алдыйлар. Кайберләре сакаллары киндигенә хәтер төшкән, валлаһи биллаһи дип ант итә дә, аннарсын карыйсың ярты елдан соң үзенең сүзен тотмый, ә син аңа ышандың. Шану, ләкин анда шаһидлар кирәк, анда расписка кирәк. Не, я тебе доверяю, валлаһи биллаһи, юк. Шариғат буенча эшләргә кирәк. Менә хакыйкый мؤминнәр, алар бер-берсен алдамаслар. Сүз бирделәр икән, ул сүзләрендә тордылар. Әманат дигән сүз, Аллаһ Тәалә безгә дал на сохранение. Сәламәтлек бирде, кулак бирде, күз бирде, хатын бирде, балалар бирде. Бөтенсе дә әманат. Менә шушы әманатка хыянат кылырга ярамый. Күзең кая карый, кулак нәрсә ишетә, аяғың кая бара, балаларыңны ничек тәрбиялисең, төннәр буе телевизорны ничә сәгать карыйсың, Коръән укырга дисәң, вакыт таба алмыйсың. Шуның өчен вакыт та әманат, бөтен нәрсә әманат. Әманатка кылырга ярамый хыянат. Валлазина хум ли салаватихим юхафизун. Аллаһ Субхана ва Тәалә намаз белән башлаган иде. Һәм намаз белән тамамлый мؤминның сифатын. Валлазина хум аля салаватихим юхафизун, которые берегут свои молитвы, исполняют вовремя и надлежащим образом. Юхафизун дигән сүз саклау. Мәрхүмә әни әйтә иде, намазны көтеп алыгыз. Аввалу ма юхасабу бихи ал-абду яум ал-қиямати أو خير الأعمال إلى الله تعالى الصلاة في أول وقتها. Гамәлләрнең дә иң хәерлесе Аллаһ каршында беренче вакытта укылган намаз. Соңыннан инде укылгач 5 минут калгач тиз генә шуқып алым түгел. Кыймак әгәр дә табада кызса, янса, аны ашамыйбыз, ташлыйбыз. Нинди генә майлы булса да ашамыйбыз. Менә нәкъ шулай ук намазның кадере бетә. Шуның өчен мөхтәрәм гәзиз кардәшләр, менә ничек итеп пси тишектән тышканны көтеп торган шикелле, тышкан башын чыгаргач шуны эләктереп алган шикелле көтеп утырыйк намазны. Кирик бараз иртәрәк кил, куй машинаңны стоянкага. Кил беренче килеп утыр, менә 1-5 минутка, менә бөтен әҗер савап шунда була. Киткәндә ахыры кит, менә кем беренче килде, соңыннан китте, иң күп әҗерне шушы кеше алды. Хәмдә Аллаһ Субхана ва Тәалә ул кешенең вакытына да, тормышына да бәрәкәт бирде. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәаләнең Коръән Кәримендә ахырдан тагы да шушы намазга кайтып әйтә, юхафизун, намазны сакларга кирәк. Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун. Ни өчен дөньяга килдек? Гыйбадат кылыр өчен килдек. Барыбыз да үтәбез дөньядан. Беребез дә калмый, менә монда иң яшенә бәлки 10 яшьтер, иң картына бәлки 85 яшьтер. Бер 50 яшьтән соң инде
bundan 50% kişi ötüp kite. Biribizde kalmay. Nesegine bara şuşu namazımız, kılgan izgilimiz, gıbedetimiz bara turan bola muhterem arkadaşlar. Ulaike humul varisun. Mına şuşu sıfat bilen sıfatlangan bendeler Allah Teala ayta ulaike humul varisun. Mına alar Allah Teala'nın varisleri. Они являются наследниками. Кого? Чего наследниками? Yırt kaldı mı? Yırtını aldık mı? Yırt kaldı. Yırt kaldı. Maşına kaldı. Hatın kaldı. Balalar kaldı. Şotta akşa kaldı. Bir nesne de alıp barmayız. Lakin Allah Teala ulaike humul varisun. Mına alar varisler dedi. Они наследники. Наследники чего? الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Firdevs isimli en Allah derecedeki bulgan cennetni özüne miras etip aluşu bendeler naslidniki Firdevs'a samого верховенства raya bu Firdevs cenneti. Allah Teala her birimizge de şu hakikatini anlarga Allah Teala'dan korkup ihlas bilen hikmet bilen sabırlık bilen hem de Tağda Allah Subhanahu ve Teala iltica bilen namazlarını okurga nasip eylesin. Özümüzne bik baxtli kişi dip sanık cemaat. Bizden de baxtli kişi yok yeryüzünde. Bizden de bayrak kişi yok yeryüzünde. Çünkü biz özümüzne Müslüman dip gine jirtmeyiz. Min gurur tatar dip gine etmeyiz. Min elhamdülillah Allah Teala'ga buysungan Müslüman, mümin dip Allah namaz bilen Allah Teala'ga şu isbat itabiz özümüzün imanımızını ve aqulu qawli hada ve estağfirullahal gaffara li ve lekum ve lisairil